Кем сызды моны? Админ эшләтә торган җирләрдә знаки пожарной безопасности дип атала һәм инде эвакуационный выходка апара торган знаклар, аларны яңартып чыгасы бар. Безнең быелгысы да 372 бала укуны укыды һәм инде 92 бала безнең выпускной булып чыгып китте. Быелгысы елга без 127 бала җыябыз. Бүгенге көндә әле 85 кенә бала җыелды. Без көтәбез инде аларны, чөнки унбишенче август көнне бөтен техникумнан, колледжларның приказлары чыга һәм инде укырга керәләр балалар, гомумән, безгә кире кабаттан районыбызга кайтып шунда укырга керәләр инде. Әле безнең өмет бар бу 127 баланы. Аннан соң безнең Яңа КЦПда җиде бала коррекцион быелга да бирелгән, без ике елга бер генә җыялык бит инде. Безнең быел да коррекцион группаны җыябыз. Әйе. Киләсе елдан именно коррекционнар өчен строительный Юнәлешне башлыйбыз һәм быелдан инде әзерлек эшләнмәләре башланды безнең. Безнең өч йөз 60 мы анда тугызынчы классны бетерде. Ха? Шуның туксаны гына безнең унынчы, унынчы класста. Унынчы класста бара. Йөздә алтмыш. Йөз җитмеш икесе башка вузларга, егерме җидесе техникумга. Ничә проценты сиңа килә шулай? 50 проценты да килмидер инде инде. 57 бала гына. Менә сиңа показатель. Мин синнән ел саен сораячакмын. Менә шул техникумнарга киткән баланың ничә проценты сиңа килә. Значит, потребность без монда аларга булдырырга тиеш. Чөнки монда аларга бары комфортно, әтисе-әнисе кырында. Яшәү шартлары начар түгел, ашату начар түгел. Значит, по специальностям алар. Или укуның сыйфаты аларны канәгатьләндерми. Менә аны син изучать ит. Менә килеп, ел саен син миңа процентның отношение күрсәтеп торасың. Да, без аның бөтенесен дә булдыра алмыйбыз, укытучы да ясый алмый, медиклар да ясый алмый ансы. Но шул вакытта комтехка китәләр, механиклар китәләр, строительләрне без үзебезгә тартырга тиеш булабыз киләчәктә. Менә процент белән син миңа ел саен динамикасын күрсәтеп барасың. Итого синдә быел ничә укучы була? 300 дә? 392 булырга тиеш, менә чыгып киткән белән яңа кергән белән. 392, әйбәт, ансы динамика бар дигән сүз. Алырга мөмкин, шуңа күрә сандезрежим, менә шушы дезинфектантлар һәм антисептиклар җитәрлек түгел инде мәктәпләрдә. Барлык классларда диярлек. Әйе. Барлык классларда. Ничек шулай? Бармый ди. Димә, яңа уку елына хәтле общежитиене бар эшләп бетерергә кирәк, дисез. Срок биреп, ниләрне алыгыз, кире крайне ни булырлык булмасын. Әнә шул тугызны бетергән, вот сиңа хотя бы планка, 50 процент баланың. Әйдә монда без тартыйк сине. Вот сиңа задача шул. Аның өчен эшлә. В течение учебного года эшлә син. Аннан опрос үткәр. Нинди юнәлешләр буенча алар күрергә теләйләр монда, ниләр. Уку юнәлешләре. И шуннан чыгып, әйдә нәрсә эшләй алабыз. Прекрасный здание, прекрасный нәй, общежитиесе дә әйбәт бит инде аның бүгенге көндә. Учебный базаны тегендә эшләп ята. Тем более оборудование кайта. Ә сиңа тагын бер әйбер. Грант җиңәргә быел ничек. Вот сиңа задача. Катнаштык. Точка роста, как точка роста буларак, монда нәрсә эшләнә? Бу бүлмәдә. Нинди базовый площадка бу? Менә ниләре. Монда инде как как кабинет, ну менә кванториум килә безгә укытырга. Әйе. Киләчәк сентябрьдә без инде кабинетлардан без кабинет Нуран Изаирович. Әй, беренче мәктәп ниләре түгел инде, болар вещь кирәк. Вещь, мебельләр күпме, мебельгә күпме кирәк була, ремонтка күпме кирәк. Строй сметасын хәзер әзерләп тормыйм, булмый бит инде, аның өчен ремонтлагыз тагын главный. Эшләми эшләр еллар. Алар эшләр, алар суны җиткерәлмәйләр. Шуңа Алар аңа үзәклегендә безнең бройлер, бойлерлар, бойлерның кайнар суы җиткерәлмәй. Җиткерәлмәй кайнар суны җылыга. Быелгы бойлер проблема эшләде. Вопрос су җылытырга кирәк. Су Файда юк. Аларны ике мощный. Бардык без шуңа әзерләндек. Балаларны җыябыз. 120 бала. Әйе. Европадан. Төп бурычны куябыз. ЕГЭ нәтиҗәләрен, ГИА нәтиҗәләрен яхшырту һәм Олимпиада хәрәкәтендә ниндидер динамика күрсәтергә безнең максат. Алла бирсә. ОСП белән горючий материал белән обшитый, ә запрещается эвакуационный выходларда горючий материаллар использовать итәргә. Бу төштәмени? Әйе, менә күрү белән ике яктан да Фойеда. Әйе, фойеда. Ясамый кала алмыйм, шуңа күрә аны эшләгез барыбер. Әле аның ладно тегесе. Аңа менәргә язмасын әле. Так, әйе, тагын. Хәердән үк сметасын эшләп, нинди бүлмәләр, перспектива ничә бала була синдә, нинди бүлмәләр, и давай с учетом расширения столовой, әйдә, сметаны әйбәтләп карап әзерләйек әле. Юкка куймадык сине, давай, беренче мәктәп үзенең урынына басырга тиеш. Әни, клумбалар ясап, нидә кебек, гимназиядә кебек розалар белән. Бу чәйгә инде. Ну, бу да бәләкәй бит синең. Ә син дә берәү генәме я? Әй, менә бу. Жуарга гына булмас. Бер ишек өстенә икенче ишек. Эвакуация булса, монда, мәсәлән, бер нәрсә яна, бөтен балалар столовыйдан кая чыксыннар? Менә моны надо уйлап бетерергә. Курста җиткерим. Үзләренең студентлары целевой. Бу 4084 Булгач, булгач, бу бүлмәне кеше күрсәтерлек итеп ясап бетер. Күрдегез бит? Капремонтта моны алыштырасың. Тегесе ниме? Кура җиләген. Әй, анда кура җиләген дә. Байтак кына җиргә мебель дә алдык, яңарттык. Беренче класска инде безнең әйтеп киткән идем. 90 бала керә. 10 класска инде безнең 22. Салым 796 бала белән без 1 сентябрьне каршыларга торабыз инде. Ул бер бер барыбер бергә җыелышка бергә йөрибез инде ул. Менә менә шушы безнең школа центр компетенция булып тора бит инде. Оборудование күп кенә кайткан. Аннан соң узган елны цифровая образовательная среда буенча грант тулды бит инде. Менә быел Точка роста әйберләре кайтып тәсе. Менә шул грантларның тиешле дәрәҗәдә, менә ул нәрсәгә назначаться ителгән, тиешле дәрәҗәдә эшне оештыруга минем төп максатым шул инде. Аннан соң инде иң вообще әйтте бит инде. Безнең инде имтиханнар буенча динамиканы алай булса бирергә инде. И олимпиада хәрәкәте буенча инде бары динамика кирәк инде. Без инде шундый максатлар белән эшне куеп планлаштырдык. Ниләр буенча инде кадрлар буенча инде без инде 100% ни тулы бар бөтенебездә. Инде менә бер үзебезнең укытып чыгарган дип әйтәйек инде Селбик кайтты башлангычка. Әкренләп безнең шулай үзебезнең киләсе бер 5 еллыкка кадрлар вопрослары буенча планлаштырган эшләр бара инде. Бу планлаштыру эш барлыгы әйтергә кирәк инде. Шуңа күрә олысы да бар, кечесе дә бар, барысы да бар. Тәҗрибә уртаклашырга да, эшләргә дә мөмкинлек бар инде. Выходларда затвор булырга тиеш, всегда бесключевой эвакуационный выходлар. Ә теге ниләр? Әйе, шпингалет Эштән куйгансыз. Машина түгел, былай шмал. Сердцевина.